Кабат Иске Кулатка районы Яңа Терешка авылына сәлам хаты аша. Бүген үзенең матур туган көнен сөекле тормыш иптәше, газиз әнкәйләре, ягымлы әбекәйләре Садянова Сурия Максутовна каршылый. Аны әлеге матур гомер бәйрәме белән тормыш иптәше Мәүлид Хиялиевич, кызлары Гөлнара, Гөлия, Илмира, кияүләре Марс, Рәис, Шәфик, оныклары Динара, Лиана, Алина, Ләйсән, Элина һәм Динар ихластан котлыйлар. Әниебез безнең чын эш сөючән авыл баласы. Ул бер генә мизгелдә тик тора белми торган кеше. Әйтерсең, әле яңа гына уянган була, каярада тәмле бәлешләре пешә, пәрәмәчәләре дә калкып тора табында. Умарта корты шикелле ул бер туктаусыз тормыш куа. Бакчасы аның җиләк-җимеш, яшелчәдән сыгыла. Өе гел пөхтә. Кайчан гына килмә табыны кырган. Өстәвенә ул безгә үрнәк буларак дин юлыннан да бар кушканнарны үтәп, тыйганнардан тыелып, намазларын укып, мәдрәсәгә йөреп, гарәп графикасын өйрәнеп, Коръәнне дә укып килә. Күзләребез генә тимәсен. Алга таба да шушылай әтиебез белән бергә әникәебез, әбекәебез матур гына гомер итегез. Туган йортыбызның утлары мәңге сүнмәсен. Гел сезнең янәшәгезгә кайтырга мөмкинлек булсын. Без сине нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Бәхетле бул якыныбыз. Бу дөньяга безне кем тудырган? Бүләк итеп тормыш шатлыгын. Яшәү көче биргән иң мөкатдәс әниләрнең күңел сафлыгы. Кем соң безгә хисле күңел биргән, җырлар өчен биргән бар моңын. Җир йөзендә әнидән дә якын иң кадерле кеше бармысың? Хөрмәтле әнкәебез һәм газиз әбекәебез. Котлы булсын туган көнең, безнең өчен туган көнең. Өй түрләребез көлеп торсын, туганнарыбыз килеп торсын. Кайткан сайын синең яннарыңа колаж җәеп каршы киләсең. Мең рәхмәт әни тәрбияңә, безнең өчен һәр чак кирәксең. Парлап канат кагу җиңелрәк, язмыш сезне ялгыз итмәсен. Тормыш чишмәләре челтерә баксын, мәңге суы китмәсен. Син булганда безнең тормыш матур, син бит әле безгә бик кирәк. Туар таңнар әле шиксез булсын, шатлыгы да булсын күбрәк. Хөрмәтле Сурия Максутовна, тормыш иптәшегез һәм бала аныкларыгыз юллаган бар теләкләргә ихластан без дә кушылабыз һәм махсус сезгә дип җыр юллыйбыз. Яулыкларын чибәйләп алган, йөгергәлә баш су әзерли. Нинди рәхәт әни барда иде, нинди матур безнең үскән өй. Заты кала әни, заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларны уйла. Заты кала әни, заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларны уйла. Без кайтулар олы бәйрәм кебек, без китүләр сагыш әлегә. Әллә нинди йортлар күрдек инде, күңел тарта һаман шул өйгә. Заты кала әни, заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларны уйлап. Заты кала әни, заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларны уйлап.
Балаларың көтә үз тормышым, оныкларың бирә ямбегә. Аларның да сак еллары кайтыр, килер җире булсын әнигә. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булга. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булга. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булга. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булга. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Кабат кайтасыларымны уйлап. Кабат кайтасыларымны уйлап.